Тормыш бит ул бик катлаулы нәрсә. Һәр катламы сайын төсләр бар. Синең үзеннән тора тормышыңнан кадерләрен генә белеп кал. Синең үзеннән тора нинди төстә язасың син тормыш китабын. Сине тагы да төрле төсләр стәргә бардыр бәлки исәбен. Ни дисәң дә үзеннән генә тора. Синең тормыш ул. Нәрсә генә язган булса да, язмышлардан узмыш юктыр ул. Ә мин телим синең тормышыңда күбрәк булсын диеп ак төсләр. Шул төсләрне күбрәк алсаң әгәр, тормышыңа яктылык истәр. Күбрәк аралаш, җылы кешеләр истәрләр ям синең көннәргә. Көне буе җыйган яктылыктан айлы булыр синең төннәрдә. Автор Гөлнур Галимова.